Кадерле дуслар, менә инде бик нык көтеп алган Рамазан аебыз уңышлы бетеп китте. Без бу елны бик күп уразалар үткәрдек. Штабта да, шулай ук безнең штаб өебездә дә түгел, чыгыш. Һәм бу уразаларыбызның без һәр елны бик көтеп алабыз һәм безнең активистлар үзләре дә ураза аенда бик теләп штабта үзләре үткәрәләр шундый ифтарлар. Шулай ук инде әлбәттә без беренче ифтарны Казанда башлыйбыз. Туган авылым Радик Абдрахманов кунакларында. Аннан соң һәр вакыт без әлбәттә Шатер Рамаданда кунак итеп йөрибез төрле милләтләр кишеләренә. Һәр елны кунакка чакыралар. Шулай ук безне һәм без инде әлбәттә кунак алып, анда йөрибез. Бу елны безнең штабыбызда 13 ифтарлар узды. Без бу ифтарларны шулай ук студентлар өчен уздырдык, безнең Мәскәү өлкәсенең активистлары өчен, шулай ук төрле төрки халыклар өчен, безнең гомумән кунакларыбыз ул һәр вакытта да төрле. Бу елны инде әлбәттә без Рамазан аен алдыннан бик күп 5 очрашу Рамазан ае турында нәрсә ул, ничек аны бөтен айны күчерергә, ничек нәрсә эшләргә, шундый кичәләр уздырдык, хәзрәтләрне чакырдык, студентлар өчен шундый вәгазьләр әйттек. Һәм инде әлбәттә бу Рамазан аенда да бик күп яңа кешеләр килә башлады. Алар шулай ук ифтарда үзенең фикерләрен әйтәләр, ничек алар Рамазанга керәләр. Без алар белән һәр вакыт сөйләшәбез, аларга ярдәм итәбез, сораулары булса, хәзрәт белән шундый кичәләр уздырабыз. Шулай итеп, әлбәттә алар безнең белән һәр вакыт элемтәдә. Без бу елны бик күп шулай ук активистлар белән штабта ифтарлар уздырдык. Һәм алар үзләре теләге белән монда ифтарлар уздыралар. Бик күп яңа кешеләр килә башлады, бик безнең өчен бу шатлык. Һәм әлбәттә инде уразаларыбыз бик яхшы, күңелле узды. Һәр елны да шулай ук актив булыгыз. Рәхмәт сиңа, рәхмәт сезгә тамашачылыбыз. Һәр вакытта да шундый ачык йөзле булыгыз. Сезгә тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Шулай ук тоткан дуаларыбыз кабул булсын. Ураза бәйрәме якты, шулай итеп чырай ачып һәм бүтән ел шулай ук үтсен. Ураза бәйрәме белән.